Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Әлеге проект Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев алып бара. Бүген сүзебез Татарстанда беренче хатын-кыз композитор, артист һәм җырчы Сара Садыкова турында. Татар тарихына онытылмас әсәрләре белән кирип калган күренекле композиторның киләсе елда 110 еллыгы билгеләп үтелә. Шул уңайдан республикада инде әзерлек башланды. Татар халкының беренче профессиональ хатын-кыз композиторы, талантлы актриса һәм 20-30 елларда атаклы җырчы Сара Садыкова 1903 елның 1 ноябрендә Казанда Мөхәммәд Гариф агай һәм Биби Гайша апа гаиләсендә дөньяга килә. Башлангыч белемне Фатиха Аитова мәктәбендә ала. 1921 елда Казан педагогия техникумында укыган вакытында ук җырчы һәм актриса буларак Бүз егет спектаклендә Сәхип Җамал ролен башкарып, тамашачылар күңелен яулый. Талантлы кыз композитор Солтан Габаши тәкъдиме белән Мәскәүгә укырга китә. Һәм 1922-28 елларда консерватория каршындагы музыка техникумында укый. Мәскәү үзәк татар эшче театры сәхнәсендә уйный. 1924 елда театрның сәнгать җитәкчесе һәм баш режиссеры Газиз Айдарский белән гаилә кура. 1930-34 елларда Казанда Татар академия театрында эшли. Әлеге чорда ул Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлар, Зәңгәр шәл, Кандыр буе, Таҗи Гыйззәтнең Наемщик музыкаль драмалары буенча куелган спектакльләрдә төп рольләрне башкара. Муса Җәлил, Салих Сәйдәшев һәм башка мәшһүр шәхесләр белән якыннан аралаша. 1934-38 елларда Мәскәү консерваториясе каршындагы Татар опера студиясендә укый. Шул чорда Мәскәү художество академия театрының 35 еллыгына багышланган тантаналы чарада театрны нигезләүчеләрнең берсе Станиславский сорауы буенча Сара чыгыш ясый. Җыр тәмамлангач, Константин Сергеевич аның янына күтәрелеп, җырчының кулын үбә дә, сезне зур киләчәк көтә ди. Студияны тәмамлап кайткач, 1938-48 елларда булачак музыка даһие Татар опера һәм балет театрында эшли. Аның тарафыннан башкарылган Рәйхана, Саҗидә, Галия Бану, Сәрвәр партияләре югары профессиональлек үрнәге булып тора. Җырчы буларак аның репертуарын татар, башкорт халык көйләре, татар композиторлары иҗат иткән романслар һәм арияләр били. Сара Садыкова татар музыка, театр һәм профессиональ вокал башкару сәнгате үсешенә гаять зур өлеш кертә. Композитор буларак аның иҗаты бигрәк тә җыр жанры белән бәйле. Аның иң популяр җырлары арасында Әхмәт Еркәй, Мустафа Нугман, Сибгат Хаким, Гомәр Бәширов, Хәсән Туфан, Гөлшат Зәйнәшева сүзләренә язылган Көтәм сине, Балкый Шаймырза утлары, Әй язмыш, Җидегән чишмә, Казан кичләре, Туган авылыма, Ак пароход бүгендә яратып тыңлана торган әсәрләрдән. Җыр сәнгатенең җәүһәрләреннән санала. Алар милли мәдәниятебезнең алтын фондына керде. Ул 300-дән артык җыр, инструменталь әсәрләр иҗат итте. Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиев мәшһүр композиторыбыз шәхесе хакында Сара апа иҗаты белән мәдәниятебез күгендә мәңге сүнмәс йолдыз булып калыкты. Сара Садыкова моң чишмәсе ул. Халкыбыз яшәгәндә моң яшәр. Моң яшәгәндә йөрәк түребездә Сара апа Садыкова да яшәр диде. Халкыбыз аны яратып, үз итеп калфаклы сандугач дип атады. Ул актив җәмәгать эшлеклесе буларак та киң танылды. Казанның Максим Горький исемендәге клубы каршында татар халык хоры оештырды һәм күп еллар аның җитәкчесе булды. Яшь талантларны барлау һәм аларны үстерүгә зур көч куйды. Сара Садыкова 1986 елның 7 июнендә арабыздан китеп барды. Җәсәде Казанның татар бистәсе зиратында җирләнде. Ул ТССРның халык артисты, РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе исемнәренә
ТССРның Габдулла Тукай исемендәге бүләгенә лаек булды. Аның истәлегенә багышлап һәм иҗат мирасын пропагандалау максатында Казанда, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта музыкаль фестивальләр, конкурслар, концертлар үткәрелә, фильмнар күрсәтелә. Чаллы шәһәрендәге концертлар залына, Казандагы һәм Апас районы Тутай авылындагы урамнарга аның исеме бирелде. Казанда ул яшәгән йорт диварына истәлек тактасы куелды. Тутай авылында аның музее эшли. Мәктәп аның исеме белән аталды. Әлеге күркәм чараларны гамәлгә ашыруда, әнисенең иҗади мирасын барлауда, әсәрләрен даими рәвештә дөньяга чыгарып, киң җәмәгатьчелеккә җиткерүдә кызы Әлфия Айдарская биниһая эш башкара.